Hey yo, selam dostlar. Bu kanalda mənə degan topşuruq var. Нәрсе, нинди тапшыру дейсің? Есіңді қалдыр. Жырлы селфияның исімі. Башлайбыз. Ура! Құтлайым, достар. Бір жыр шайтуынша, I feel good. Нихаят, көтілген қыш фасылы келіп те жетті. Қыш деймейм. Қыш анысы шатырғаны. Қыш. Мында салқын желлерді, қарлы буранларны ишетәсізме? Қыш. Бәхеткә қаршы, әлеге ел фасылы салқын буранлы күннәрдән генә тормый. Аның зыңгылдап тұрған салқын, көзне камаштырырлык кояшлы, җепшек қарлы күннәре дә була. Әйдәгез барыгызны да қар атышлы уйнарга чакырам. Әйдәгез шиләк һәм кишер алда, күмерләрен үзем табармын дип әйтер идем, ләкин ансына бераз сабыр итмәк кирәктер. Менә хәзер хәзрәтләр сыман килеп чыкты валлаһи. Ни өчен хәзер үк булмый дисәгез, мин сезгә татар халкының алтын мәкале белән җавап бирәм, дусларым. Эш биткәч уйнарга ярый. Шуңа бүгенге тапшыруга кирип китәр өчен, бер мизгелгә күзләрне тәрәзәдән алыр өчен, үткән атнада җыелган клиптан башлыйбыз. Карыйбыз, дусларым. Тапшыруыбызны искә төшердегезме? Бу бит әле теге, җырлы селфи. Без хәтта видео төшереп җибәргән идек дип әйтүчеләр дә бардыр арагызда. Инде җылы бияләйләр, баш киемнәре салып ташланалгач, бу тапшыруга бирем итеп куелган видеоны карап, искә төшерик. Ул бик җиңел иде. Иң мөһиме, без яратып җырлаган җырларның берсе. Карыйбыз. Sevgini
Әлеге işin kim jirine jitkirip işlegenin bilesigiz kilemi? Kileyin elbette. Sizge gine tugul, ol hatta minga da bir kızık. Eydegiz әлі kim jirli selfie tapşırığında bişle bilgilerine gine oku iken. Birinci katnaşışı. İkinci katnaşışı. Üçüncü katnaşışı. Ondan iyiden sügen halkım, ondan sügen erkelen. Dostlar, sizin arada şangı yeki temir ayakta şuva bilüşler var mı? Bulsa sizge şunday sırao. Siz birinci tapqır şangı yeki temir ayakka basqanıgızını xatirliysizmi? Min xatirliyim. Onda neçe tapqır yığılganımını söylep durmayım indi. Lakin nindigine avırlıklar aşağı utsam da natija bularak min hazır şangıda da temir ayakta da bik yaxşı şuam. Sinyaklardan indi köptenden is qalmadı. Әміне şuva bilü ustalığı menim bilen qaldı. Şuna göre nindigine avırlıklar aşağı utsağız da tüze bilirge kerek. Яңа birini öğrenip gir şulay avır indi o. Mine sizge videolar yazdırganda da köp tapqırlar yaңадан başlarga turı kele. Yalgışular bula,
Ләкин өйрәнсәгез инде әлеге җырны берәр туган көндә җырласагыз, барысында шок катырасыз. Ә инде ялсагыз, менә бу җыелган клипны күрсәтә аласыз. Хәзер игътибар, киләсе тапшыруга бирем булачак. Әгәр дә инде сез аны карагач урамга уйнарга дип йөгереп чыксагыз, унутуыгыз бар. Шуңа күрә язып куйсагыз, яисә камерага төшерсәгез, әйбәтрәк булыр. Очрашып бер күрешүләр, гомернең бизәкләре. Кушлашу мизгелләре, үзәдер үзәкләрне. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын, вә алейкум вәссәлам. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын, вә алейкум вәссәлам.
кыш башландыгына, хәзер мин сезгә үземнән аерым бер бирем куячакмын. Бу ел фасылын сез файдалы һәм күңелле үткәрәчәксез. Менә шундый бирем. Инде видеоларны без сездән mail адресында көтеп калабыз. Шулай ук безне социаль шелтәләрдә дә онытмагыз инде. Лайклар куегыз һәм караштыргалап торыгыз. Анда бик күп файдалы яңалыклар. Бүгенгә шул, сау булыгыз.